Экраннар янына якынрак алтын юбилярыбыз. Илфак Шәрхәп улы Юсуповны чакырабыз. Хәзерге котлау хаты тик сезгә багышлана. Исәмәт авылында туып үскән. Бүгенге көндә югары Ярке авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле кешебез, яраткан, хөрмәтле кияүбез, җизнәбез Илфак Шәрхәп улы Юсуповны ихлас күңелдән гомеренең матур мизгеле 50 яшьлек алтын юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Иң беренче чиратта сиңа кеше гомерендә алтынга тиң байлык, ныклы тазалык телибез. Тәнең, җаның сау-сәламәт булып, шушы дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, тоеп, бәхет нурларына кыйнып кына матур, рәхәт яшәргә язсын сиңа. Үзең кебек бар якытта уңган тормыш иптәшең, кызыбыз, апабыз, сеңлебез Рузилә Рәфит кызы белән 25 елга якын сокланырлык матур гомер кичерәсез. Күз тимәсен. Мәхәббәт җимешләрегезгә, 3 балагызга, Илмирга, Рузалинага, Илназга гомер биреп, өчесенә дә тиешле тәрбия биреп, яклап, саклап, яратып үстерәсез. Безнең өчен сез туган җанлы, һәрчак ярдәмгә килергә әзер якын кешеләребез. Үз көчләрегез белән тергезгән йортыгызга килсәк, йөзләрегез ачык, өстәлегез сый-нигъмәт белән тулы, телегез баллы, үзегез һәр вакыт ихтирамлы да, игътибарлы да. Бу якты дөньяда адәм баласына әллә нидә күп кирәкми. Бер утырып тәмле шәйләр эчеп, ихлас сөйләшүләре ни тора? Киңәшләшеп, ярдәмләшеп яшәр кешеләрен булу ул зур бәхет. Шушы бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын иде. Безнең, кияүбезнең, җизнәбезнең кулыннан килмәгән эше юк. Агач эшендә барты эшне дә бик оста башкара, барысын да булдыра. Кадерле кияүбез, җизнәбез, тагын да зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәйфләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга насыйп булсын. Алдагы гомерең матур җыр кебек күңелле, сөйнешләргә бай булсын. Балалар шатлыгы, парлы, бәрәкәтле, озын гомер телибез сиңа. Безнең өчен һәрчак ачык йөзле, киң күңелле, акыллы, хәстәрлекле, уңган, туган җанлы кияүбез, яраткан, ярдәмчел җизнәбез булып, тормышыбызга ям өстәп яшәдә, яшә әле. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Йөрәгеңнән чыккан яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Якты таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Тормыш юлларынан атлаганда без бит синең белән көчлебез. Бул син һәрчак безнең яныбызда, иң кадерле, якын кешебез. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итүче әниең Флүзә, әтиең Рәфит, Илгиз Гөлназ, Рәмзия Илгизәр һәм кеше туганнарың. Хөрмәтле Илфак Шәрхәп улы, 50 яшьлек күркәм гомер бәйрәмегез котлы булсын. Көзнең мол бакчасының җимешләрен татып, кышның сафлыгын, аклыгын күреп, язның якты кояшына сөйнеп, җәйнең моңлы сандугач тавышларына хәйран калып, исән имин якты дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, озын-озак яшәргә язсын сезгә. Җырыбыз сезнең тарафларга юл ала. Güller gülle, jillerden erteli bugün, var dünyada beyrem güne, senin bir tuğan günün, Күңелеңә дәрт үстәсен, синең һәр бер туар көнең, сипсен бәхет күртәсен. Туган көнең, туган
Жилы табыннарында Шәймур таллары гына бит Өмреңе календарында Туған күнің Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Туған күнің Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Yürekler dibesine Tuğan günün Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Туған күнің Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Туған күнің Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Туған күнің Күңіліңе дәрт түзетәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Сенің һәрбір туар күнің Ситсін бәхет күртәсін Ситсін бәхет күртәсін